Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Җирләр муниципаль кирәк-яраклары өчкәнегез бистәсендәге җирләрне шәһәр башкарма комитеты алырга тели. Шәхси йортта 5 кеше агуланган, аларның 2се балалар. Татарстанда сөрем газы белән агулану очраклары арткан. Аларга һәр көн ярдәм һәм терәк кирәк. Үзенчәлекле балалар терлекләнүче Кояшкай үзәгендә төзекләндерү көтелә. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 38 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалда узган тәүлектә коронавирусның тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 29 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 19348 очрагы билгеле. Аларның 16120 терелгән, 9 узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, Россиядә коронавирус пандемиясы аркасында кертелгән чикләүләр COVID-19 инфекциясына карата күмәк иммунитетка ирешкәннән соң гына бетерелергә мөмкин. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин белдерде. Дәүләт башлыгы сүзләренчә, вакцинация хәзерге кебек темплар белән барса, җәйгә яки җәй азагына ил байтак күрсәткечләргә ирешергә мөмкин. Шул ук вакытта президент популяцион иммунитетка ирешү өчен илдә яшәүчеләрнең 70%-тан да ким булмаган өлеше коронавирустан прививка ясатырга кирәклеген искәртте. Исегезгә төшерәбез, вакцинацияләүгә берничә ысул буенча язылырга мөмкин. Бу дәүләт хезмәтләренең бердәм порталында, бердәм 122 номеры буенча шалтыратырга, күп функцияле үзәккә яки үз шифаханәнең контакт телефоннарыннан мөрәҗәгать итәргә була. Шәһәрдәшләр алиментларны түләттерү буенча сораулар бирә алачак, гражданнарны кабул итү 2 апрельдә узачак. Чара федераль суд приставлары хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчелеге тарафыннан видеоконференц элемтә режимында алып барылачак. Кабул итүгә язылган шәһәрдәшләр яшәү урыны буенча суд приставлары бүлегенә чакырылачак һәм аннан җитәкчелеккә мөрәҗәгать итәчәкләр. Кабул итүгә 843 514 92 21 телефон номеры буенча 30 мартка кадәр язылырга мөмкин. Шәһәр башкарма комитеты җирләрне муниципаль кирәк-яраклар өчен алырга телим. Сүзегез бистәсендәге җирләр турында бара. Бу урында нәрсә булачак һәм шаулар бу турыда ни уйлый, тулырак калдыгы сюжетта. Башкарма комитет шәһәрнең иске өлешендә 2 җир участогын аларга планлаштыра. Аларның берсе 9-1 йорты янында урнашкан. Бердә хуҗалык товарлары кибете төзү планлаштырыла. Беренчел мәгълүматлар буенча әлеге җир эшмәкәрдә озак вакытлы арендада икән. Кадастр буенча әлеге җирнең бәясе 560 меңнән артык. Шаллар бу урында хуҗалык әйберләре кибете ачуның кирәклеген аңлап бетермиләр. Чөнки шәһәрдә булай да сәүдә объектлары шактый күп. Это совсем не актуально, потому что здесь и так площади мало. Я думаю, да, нужен, потому что тут не так много хозяйственных магазинов рядом. Поэтому, думаю, да. Икенче җир майданы 501 квадрат метрны тәшкил итә. Ул 5 адресы буенча урнашкан. Әлеге җирнең бәясе 2 миллион сум. Бу урында кафе төзергә уйлыйлар. Яшьләр бу инициативаны хуплый, олы яшьтәгеләр катгый рәвештә каршы. Моннан тыш җирле халык 5 ел элек бу җирдә төзү эшләренә каршы көрәш алып барган инде. Поставили этот тент такой. Вот такое кафе хотели построить. Мы очень ругались, мы тут всем домом выходили, мы были против. Вот. И правда, эту палатку потом убрали. Так что мы против, не надо. Мы хотим жить спокойно. Это очень хорошо. Дальше там же есть кафе. Здесь тоже можно. Не хватает таких заведений? Не хватает. Нужно что-то больше делать, чтобы народу здесь было. Чтобы комфортно было людям. А сколько там будет пьющих, мусора, дерущихся. Так что так-то, если кафе, никто не против. Вопрос только, кто будет порядок соблюдать. Да. Хәзерге вакытта җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре идарәсенә бәяләмә һәм чыгымнар күләмен әзерләү, шулай ук җир хуҗалары белән килешү төзү йөкләнгән. Без әлеге объектлар буенча шәһәр башкарма комитетына сорау юлладык. Әлегә хәбәр алынмады. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Александр Кощеев, Яңалыклар. Татарстанда сөрем газы белән намасы күләме агулану очраклары артты. Шәхси йортта 5 кеше агуланган, шуларның 2се балалар. Аларның барысы да шифаханәгә озатылган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре тикшерү эшләрен көчәйтте. Исегезгә төшерәбез, 2 атна Чаллыда янгын аркасында хатын-кыз һәлак булган иде. Үзеңне һәм өйне саклау ысулларының берсе янгын турында хәбәр бирүче җайланма куйдыру.
Галина ханым янгын башланган очракта нәрсә эшләргә кирәклеген яхшы белә, ләкин хәзерге көнгә хәтле янгынга каршы җайланма аның фатирында булмаган, ут чыгу нәтиҗәләре турында ул яхшы белә. Приходится со всем этим сталкиваться. И вот пожар был недавно, совершенно мальчик еду оставил на плите в моем доме, правда, обошлось без жертв. Поэтому это необходимо. Пусть люди, в общем-то, даже если какая-то платная система будет, надо все-таки устанавливать это незначительные траты, но они стоят того. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгын турында хәбәр бирү җайланмаларын бушка куя. 48-нче комплекс юкка гына сайланмаган. 10 март көне монда фаҗига булган. Тәмәке тартканда саксызлык аркасында хатын-кыз вафат була. Ул 3-4 дәрәҗәдә пешү җәрәхәтләре ала. Бүген янгынга каршы җайланманы 5 гаиләгә урнаштырдылар. За счет средств управляющей компании были закуплены автономные пожарные извещатели. Совместно с сотрудниками ЖЭК проходится данное мероприятие. Проходим помещение, проводим противопожарный инструктаж, вручаем памятки. Бүгенге көнгә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре 11 җайланма куйды. Шулай ук алар янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре турында белешмәлекләр тараттылар һәм профилактик әңгәмә үткәрделәр. Рейдларны атна саен үткәрү планлаштырыла. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Оларға һәр көне ярдәм һәм терәк кирәк. Сүз үзенчәлекле балалар турында шәһәрдә берничә тернәкләндерү үзәге эшли. Шуларның берсе Кояшкай. Исеме җисеменә туры килеп тора. Бу үзәктә бик рәхәт һәм якты. Җиһазлар җитәрлек, ләкин төзекләндерү таләп ителә. Аны исә быел эшләргә планлаштыралар. 1,5 миллион сум акча бүлеп бирелгән инде. Тулырак алдагы материалда. Леонид Абрамовичка 8 яшь, малайда церебраль паралич авыруы. Ул мустакил рәвештә йөри дә, утыра да алмый. Ләкин акылы ягыннан яхшы үсеш күзәтелә. Малай математика буенча катлаулы мисаллар шишергә һәм яңалыклар карарга ярата. Кече яшьтән бирле Леонид Кояшкай тернәкләндерү үзәгенә йөри. Получаем физиолечение, если какие-то препараты, то уколы делаются, также препараты выдаются. Получаем ЛФК, массаж. Очень нравятся специалисты ЛФК, они постоянно тоже проходят обучение, вводят новые методики лечения. Үзәккә шаулар гына түгел, ә башка төбәктә яшәүчеләр дә килә. Чукаевлар гаиләсе Зәйдән инде 3-нче тапкыр килә. Анна Чукаева белдергәнчә, аларда мондый тернәкләндерү үзәге юк. У нас проблема с речью, инвалид по речи, разговариваем очень плохо, но нам тут помогают логопеды, психологи, с ней работают, и она, благодаря их стараниям, учением, она у нас начинает разговаривать. С нулевого результата мы уже добились 80%, благодаря солнышку. Ой сайын тернәкләндерү үзәгенә 18 яшькә кадәрге 56 бала йөри, аларның 16-сы чит төбәкләрдә яшәүчеләр. У нас начали поступать детки маленькие к нам. И очень хороший эффект от нашей работы идет. Потому что очень много недоношенных детишек у нас очень много. Сейчас у нас даже с 3 месяцев детишки поступают к нам. У нас идет также программа ранней помощи. Это получается, если родитель обеспокоен здоровьем своего малыша, допустим, после рождения и до 4 лет, также могут они к нам обратиться. Тернәкләндерү үзәгенә эләгү өчен социаль яклау идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Анда индивидуаль программа эшләячәкләр һәм соңрак тернәкләндерү үзәге хезмәткәрләре белән элемтәгә керәчәкләр. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә ишарәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам, исән сау булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.